Bizning ишек алдында бүген гаҗәп тамаша. Ат югалткан бозавын, сыер эзли колынын. Алар дөрес эзлиме? Бергәләп уйлыйк әле. Ат баласы бозаумы? Сыерныкы колынмы? Эт баласы бәрәнме? Казныкы бәтиме? Кешекме кәҗәнеке? Бәпкәме сарыкныкы? Юкла, буталдык, хәзер дөресләп әйтик. Колын атның баласы, бозау сыерныкы. Кешек исә этнеке, бәпкә ул казныкы. Бәти ул кәҗәнеке, бәрән сарыкныкы. Һәркемнең үз баласы, аларның үз атамасы. Моннан ары аларны бер бутама яме. Ат, колын, сыер, бозау, эт, кешек, кәҗә, бәти, сарык, бәрән, каз, бәпкә. Бетте.